Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышын үстерү буенча совет утырышы булды. Урсала микрорайонының Бәширов урамында юллар проблемасы. 24-нче мәктәп янында ябык футбол коры төзелә. 14 сентябрьдә Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Татнефть компаниясенең Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышын үстерү буенча совет утырышы булды. Анда компанияның генераль директоры Наил Мәганов, аның урынбасарлары Азат Яхпәров һәм Рөстәм Мөхәммәдиев, Хәйрия фонды директоры Ринат Мамин, Татарстанның сәламәтлек саклау, мәгариф һәм мәдәният министрлыклары вәкилләре, Татарстанның нефть төбәге муниципаль районнары җитәкчеләре, җәмәгатьчелек вәкилләре катнашты. Тулырак алдагы материалда. Татнефть компаниясенең иҗтимагый советлары халык белән традицион хезмәттәшлек формасы. Ул тутырыклы үсеш максатларына туры китереп, компанияның төбәкләргә бүлеп бирелгән социаль инвестицияләрнең нәтиҗәлелеген арттыру өчен булдырылган. Безнең өчен ватандашларыбызның нәрсә белән яшәвен, күршеләребез, хезмәттәшләребезнең нәрсә күрүләрен аңлау бик мөһим. Компанияның 2021 елда социаль эшчәнлеге көньяк-көнчыгыш районнарга пандемия вакытында ярдәм итү, шулай ук Татнефтьнең узган иҗтимагый советларында кабул ителгән карарларның нәтиҗәләре турында Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сөйләде. Шулай ук ул ковид белән авырган кешеләр өчен шифаханәләрдә махсус әзерләнгән реабилитация программасы турында искә төшерде. Наши санатории там врачей обучили, получили лицензии. Анда безнең шифаханәләр табибларны укытты, лицензияләр алдылар һәм бүген көньяк-көнчыгышта яшәүчеләрне хезмәткәрләребез белән бер рәттән дәвалыйлар. Алар шифаханәдә реабилитация алалар. Совет барышында Татнефть Хәйрия фонды директоры Ринат Мамин иҗтимагый әһәмиятле проектларга ярдәм итү өчен социаль инвестицияләрне бүлүнең яңа алымын, мәгариф, сәламәтлек саклау, территорияләр үсеше, мәдәният дигән 4 өстенлекле юнәлеш буенча грант программасын тәкъдим итте. В этом году компанией был разработан новый подход в области Быел компаниядә социаль инвестицияләр өлкәсендә яңа алым уйлап табылды. Аның нигезендә дәүләт һәм шәхси партнерлык принциплары ята. Ул компанияның төп җитештерү эшчәнлеге барлык районнары һәм шәһәрләре өчен финанслашуны тигез дәрәҗәдә ачык итеп алуны тәэмин итә торган максатчан программалар буенча грантлар конкурсы рәвешендә гамәлгә ашырылачак. Календарь елына конкурсның гомуми бюджеты 1,5 миллиард сум. Гаризалар 20 сентябрьдән башлана һәм 30 көн дәвам итәчәк. Компания эшчәнлек алып барган район администрацияләре үз проектларын грант комитеты карауына тәкъдим итә алалар. Проектларны сайлап алганда бәяләүнең төп критерийларының берсе дәүләт яки хосусый финанслауда катнашу. В рамках каждой номинации разработаны целевые программы. Һәр номинация кысаларында гамәлдәге республика һәм федераль программаларын исәпкә алып, максатчан программалар эшләнде. Бу дәүләт һәм шәхси партнерлык принципларын максималь нәтиҗәле төзергә мөмкинлек бирәчәк. Нәкъ менә шундый алым компания һәм җәмгыять өчен мөһим булган юнәлешләр буенча системалы үзгәрешләр кертергә мөмкинлек бирәчәк. Наил Мәганов билгеләп үткәнчә, компанияның кертемнәре хәйрия генә түгел, ә социаль инвестицияләр. Безнең өчен соңгы нәтиҗә мөһим. Грант алучыларда безгә гомуми эшчәнлегебезнең төп максатын һәм нәтиҗәсен күрсәтергә тиеш булачак. Иҗтимагый совет барышында Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнары башлыклары булган проблемаларны атап китте һәм фикер алыша алдылар. Лениногорск муниципаль районы башлыгы Рәгат Хөсәенов боз сараен тапшыру вакытын кыскартырга сорады. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шәйдуллин йогышлы авырулар хастаханәсе проблемалары турында ассызыклады. Ә Баулы муниципаль районы башлыгы Рамил Гатиятуллин балалар иҗаты йорты турында сөйләде. Не только наше будущее, как здесь написано, дети наши настоящие, которые совершенно не могут ждать. Совет барышында шулай ук Арканика архитектура остаханәсе җитәкчесе Никита Выходцев Әлмәттә яган картиналар галереясы дизайнын тәкъдим итте. Дөнья дәрәҗәсендәге әлеге бина нефтьчеләр урамында музыка көллияте янында барлыкка киләчәк. Галереяда күргәзмәләр узачак, балалар өчен түгәрәкләр ачылачак. Шунда ук ресторан төзеләчәк. Ә бинаның түбәсе ул җәяү йөрү өчен ачык мәйданчык булыр дип сөйләде Никита Выходцев. Урсала микрорайонының Бәширов урамында асфальт салынмаган. Халык шәхси машинада һәр көн хәрәкәт күп булган Садовый урамына текә күтәрелеш аркылы менәргә мәҗбүр. Кышын һәм яз көзен юл әле куркынычта тудыра. Лина Хәсәншина дәвам итә. Әлеге площадка төзелгәннән соң биредә Урсала халкы өчен кызыклы чаралар күпләп уздырыла. Ләкин шушы мәйданчыкка илтә торган юллар торышы хәл ителмәгән. Гомәр Бәширов урамында яшәүчеләр бу мәсьәләне хәл итүдә ярдәм сорап безнең телекомпаниябызга мөрәҗәгать итте. Гомәр Бәширов урамында кемдер 10 ел, кемдер 20 ел яши. Алена Габдракипова сүзләренчә, алар биредә 6 ел яши. Иң зур проблемалары юл. Яңгырлар вакытында зур күләвекләр барлыкка килә һәм җәяү үтеп булмау сәбәпле машина белән йөрергә туры килә икән. Һәм без инде шушы 5 ел элек үзебезнең акчаларга менә щебенка заказать итеп үзебез юлны отсыпать иттердек. Чөнки монда әйтәм җәяү йөрерлек түгел иде, лай иде.
турнирлар үткәрелгән вакытта Гомәр Бәширов урамы аркылы күпләп машина йөрий икән һәм әлеге урамда яшәүчеләр үз акчаларына ясалган юл көннән-көн утыра бару һәм юлларыннан бер нәрсә дә калмаганын аңлый. Гомәр Бәширов урамында яшәүчеләр яңгырлар вакыты башлангач, яңадан лай, сазлык булачак дип кайгыра. Безнең иң зур проблема менә бу подъем, күтәрелеш. Менә күрәсез, центральный юл буенча зур машиналар, КАМАЗлар йөри һәм безгә бик күп аварийный ситуация создавать ителә. Һәм безгә өстә шундый площадка кирәк, чтобы машина я уңга, я сулга борылганда, туктап торыр өчен машинаны пропускать. Кышын бозлавык була, машиналар белән менеп булмый икән. Шул зур проблема безнең ди Гомәр Бәширов урамында яшәүчеләр һәм кечкенә генә урамнарына юл төзекләндерүне администрациядан бик сорыйлар. Администрация народный контрольга язган булганнар. 2019 елда муниципалитет Бәширов урамындагы юл өслеген ремонтлау тәкъдимен 27 башка объект белән бер рәттән 2020 елда Татарстан Республикасы торак пунктларын урам юл шелтәрен ремонтлау республика программасына юнәлтә. Яңа 5 еллык Наш двор программасы формалашу сәбәпле элеккеге программа йомгаклана. Кызганычка, бүгенгә башка программалар юк. Әлеге урамны ремонтлау киләсе елга каралачак дигән җавап Госуслуги РТ сайтында килә. Район башлыгы матбугат хезмәте ачыклык керткәнчә, быел бу урамда бары тик булган өслекне тигезләү буенча гына эшләр башкарылырга мөмкин. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Футболны берничә гасыр элек үк уйный башлаганнар. 1908 елда футбол Олимпия уеннары программасына кертелә. Бу уен бүгенге көндә дә иң популяр спорт төре булып кала бирә. Әлмәт шәһәренең беренче футбол командасы «Факел» дип аталган. Ул шәһәр төзелгән елны 1953 елда оеша. 5-нче микрорайонда төзелеп килүче ябык футбол кыры төзелеше турында Алсу Әмирова сюжетында. Ел әйләнәсендә футбол белән шөгыльләнер өчен Радищев урамындагы футбол стадионы эшләп килә. Калабыз үсә, мондый форматтагы футбол кырына шәһәребезнең башка районнарында да ихтыяҗ зур. 24нче мәктәп янындагы футбол кыры ябык форматта төзелә, аның мәйданы 1000 квадрат метрдан артыграк. Бу футбол кырында 5нче микрорайонда һәм яшьлек микрорайонда яшәүче балалар шөгыльләнә алачак. Төзелеш барышы белән Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагманов һәм Татнефть компаниясының генераль директор урынбасары Азат Яхфаров танышты. Әлеге вакытка төзүчеләр тагын якынча 5% күләмендә эш калды диделәр. Футбол кыры барлык таләпләр буенча ясала. Бүгенге көндә электр шелтәре, коммуникацияләр үткәрү буенча эшләр бара. Объект футбол буенча спорт мәктәбе балансында булачак. Анда бүгенге көнгә 700-гә якын бала шөгыльләнә. Кыш көне кайвакытта өлкән төркем балалары урамда уйныйлар, ә кышын бу шактый кыен. Шуңа күрә безгә бу футбол кыры бик кирәк, диде Әлмәт районы буенча физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин. В зимнее время зал переполнен, то есть там настолько плотность. Кыш көне стадионда эшләп килүче спорт мәктәбендә шул кадәр тыгыз, зал тулган, анда сабыйлар күп. 2015 елдагы балалар да шөгыльләнәләр. Ә монда ясалма өслек булачак. Нәкъ сабыйлар өчен идеаль шартлар. Әлеге микрорайоннарда балалар саны күп. Татнефть җәмгыяте тарафыннан үз хезмәткәрләренә бирелгән ипотека фатирларының күп өлеше дә шушы җирлеккә туры килә. Шуңа күрә компания инфраструктураны үстерү буенча күп көч куя. Наверное, то направление, которое Татнефть поддерживает для нас. Татнефть безнең өчен бу юнәлеш өстенлекле. Хезмәткәрләр аларның балалары өчен спортны үстерү беренче урында. Урамда тик йөрүгә караганда спорт белән шөгыльләнсеннәр. Бу яхшырак. Бу манежда балаларның спорт дәресләре беткәч, кичке 8-дән соң зурларда туп тибә алачак. Алсу Әмирова, Айдар Кәбиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 15 сентябрь көне Рәис Нәгыймов исемендәге беренче балалар музыка мәктәбендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хайруллина Гүзәл Мансур кызының 60 яшьлек юбилее уңаеннан иҗат кичәсе узды. Бәйрәм чарасында хәбәрчебез Фирая Юнусова да булып кайтты. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гүзәл Хайруллина Яшел Үзән шәһәрендә туа. Әлмәт музыка училищесында һөнәри белем ала. Әгерҗе шәһәрендә эшләп алганнан соң укуын Казан дәүләт университетында дәвам итә. Юбилярның тормыш юлындагы барлык чырлар да Татарстан белән бәйле. Шуңа күрә иҗат кичәсе дә минем язмышым, минем Татарстаным дип башланып китте. 19
1976 елдан ул 2-нче балалар сәнгать мәктәбенең теоретик дисциплиналар укытучысы, 1-нче балалар сәнгать мәктәбе директоры, мәдәният идарәсе белгече булып эшли. 2014 елдан Урсалтауда Бөтен Россия фестиваль конкурсының оештыру комитеты рәисе. Бүгенгесе көндә мәктәп директоры эшеннән тыш, ул Әлмәт муниципаль районының мәдәният хезмәткәрләренең шәһәр профсоюз оешмасы рәисе эшендә башкара. Я желаю вам только творческих. Мин сезгә бары тик иҗади эш эшләр гына телим. Сез моңа лаек, иҗат итүегезне дәвам итегез. Без сезнең белән горурланабыз. Рәхмәт. Гүзәл ханым мәдәният һәм мәгариф өлкәсендә инде 40 ел. Танылган композитор, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Рәис Нәгыймов салган традицияләрне дәвам итүче буларак, балаларга карата мәхәббәт, коллективка зур ихтирам аның өчен беренче урында. Бик горурланам шушы мәктәптә эшләүемә. Безнең директорыбыз Гүзәл Мансуровна инде бик акыллы, бик төпле, бик сабыр кеше. Без аны чын күңелебездән яратабыз. И бик зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә аңа. Безнең музыка мәктәбе ул музыка һәм дуслык иле. Балалар тавышы һәм яңгыравыклы кыллар, талантлы педагоглар, тугры һәм сабыр ата-аналар ди Гүзәл Хәйруллина үзенең мәктәбе турында. Без монда күп вакыт уздырабыз. Көне буе шунда, әле шимбә, якшәмбе дә эшлибез. Репетицияләр, конкурслар, концертлар. Анда бөтен дөньяга шулай җөрибез, балаларны күрсәтәбез, балаларыбыз белән горурланабыз. Гүзәл Хәйруллина дөньяның игелекле кешеләре хәйрия иҗтимаи хәрәкәте медале, Әлмәт шәһәренең 60 еллыгы уңаеннан юбилей билгесе белән бүләкләнелгән. Аңа Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелгән. Бергә эшләгән хезмәткәрләр, талантлы балалар, килгән кунаклар бәйрәм уңаеннан юбилярга рәхмәт хатлары бүләкләр, матур сүзләр һәм әлбәттә җыр биюләр бүләк иттеләр. Өчен бу мәктәп бик якын. Аларга исәнлек саулык инде. Иң беренче ширләмәскә, сау сәламәт булып, балаларының игелеген күреп, бәхеттә, шатлыкта умакларын үстерешеп, бергә булып яшәргә инде алар. Гүзәл Хәйруллина бик таләпчән һәм җитди кеше, чын музыкаль тәнкыйтьче. Шуңа күрә аның сыйфаты конкурс фестивальләрдә жюриның объектив әгъзасы булырга ярдәм итә. Фирай Юнусова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр